8 март Халыкара хатын-кызлар бәйрәме якынлаша. Җәмгыять һәм гаилә тормышында хатын-кыз нинди роль уйный, ана һәм бала хокукларын яклауда нәрсәләр эшләнә. Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт төркеме җитәкчесе, Казан кооператив институты ректоры Алсу Набиева хатын-кызлар проблемалары буенча радио тыңлаучыларны борчыган сорауларга җавап бирде. Депутатларга җиткерелгән тәкъдимнәрне yazып алды. Студия кунагына без дә берничә сорау бирдек. Алсу ханым, хәерле иртә. Депутатларның мәрхәмәт төркеме нинди проблемалар белән шөгыльләнә? Biz 14 хатын-кыз депутат. Һәрберебез төрле юнәлештә эшлибез. Һәм инде безнең мәрхәмәт берләшмәсе бу социаль мәсьәләләрне карый. Беренче очракта нинди социаль мәсьәләләр? Бу инде мәгарифтә, бу инде медицинада, бу мәдәният мәсьәләләрдә, төрле социаль яктан булган төрле проблемалы мәсьәләләрдә. Һәм һәрбер юнәлеш буенча без үзебезнең җавабыбызны бирергә тырышабыз. Үзебезнең канун ягыннан инициативаларыбызны булдырырга тырышабыз. Һәм төрле юнәлеш буенча безнең программабыз барлаштырган бер елга һәм шушы программа буенча эшлибез. Түгәрәк стәлләр алып барабыз, очрашулар алып барабыз, консультациялар алып барабыз. Яңа законнарга инициативалар җыябыз. Муниципаль депутатлар белән очрашабыз, халык белән очрашабыз. Дәүләт Советының инвестиция эшмәкәрлек комитетында хатын-кыз депутатлар нинди эшчәнлек алып бара? Сәүдәдә хатын-кызларның роле бик зур. Алар бик тәрбияле, алар бик җаваплы, алар һәрбер мәсьәләне җиренә җиткереп эшлиләр. Һәм дә инде менә бүгенге көндә шушы хатын-кызларга да минем рәхмәт әйтәсем килә. Шушы өлкәдә эшләгән бүгенге көндә эшләре бик авыр, эшләре бик җитди. Чөнки бу өлкә хәзер электрон форматларга күчә. Төрле яңа эш формалары керә. Һәм менә biz депутатлар буларак инде әлбәттә шушы эшкуарларга, эшмәкәрләргә дәүләт тарафыннан нинди ярдәм формалары булырга тиеш, шуларны инициатива буларак, закон һәм канун инициативасы буларак тормышка ашырырга тырышабыз. Сугыш җире балалары булган өлкән буынны яклауда нинди проектлар гамәлгә ашырыла? Хатын-кызның йөзе, сугыш йөзе түгел дигән проект. Без аны алып барабыз инде берничә ел күләмендә. Бу нинди эш? Менә безнең Татарстан Республикасындагы территориясындагы яшәгән нинди хатын-кыз сугышта катнашкан һәм инде сугыш баласы булган һәм менә тылда эшләгән шушы хатын-кызларның списогын төзибез һәм аларның тарихын язып алып, кем исән үзләреннән, кем исән калмаган инде туганнарыннан безнең дәүләт архивына барлап тапшырабыз. Бу безнең зур эш һәм бу эш безнең бетергә тиеш 22 елның 9 маена хәтле һәм һәрбер муниципаль район буенча без китаплар чыгарабыз шушы проектның нәтиҗәләре буенча. Бу да инде менә безнең тарихыбызга шундый өлеш дип уйлыйбыз без, чөнки алдагы буыннар шушы эш нәтиҗәсендә күп хатын-кызның тарихын беләчәк. Сезнең институтта яшь белгечләр әзерләүдә кайсы юнәлешләр өстенлекле? Бүгенге көндә бит инде специалистларны әзерләгәндә без нәрсәгә карыйбыз? Иң беренчесе безнең республикада һәм Россия күләмендә нинди специалистлар кирәк. Бүген бит инде сез беләсез, компьютер белән бәйле специалистлар бик актуаль. Электрон сәүдә дигән модульдә бик көчле эшли. Аннары безнең институтта аш, су белән бәйле профессиялар һәм специалистлар әзерләү эше дә бик актив алып барыла. Чөнки безнең республикада бик күп шушындай кунакчылык сферасында булган объектлар. Хатын-кызларга әлбәттә исәнлек, саулык, гаиләләрендә бәхет, эшләрендә уңышлар телибез. Хатын-кыз бит һәрбер яктан үзенең бәхетен табырга тиеш. Гаилә бәхетен, эш бәхетен, җәмгыятьтә үзенең урынын табырга тиеш. Шуңа күрә, хөрмәтле хатын-кызлар, сез үзегезгә нәрсә планлаштырасыз, нинди хыялларыгыз бар, барысы да чынбарлыкка ашсын. Исән булыгыз. Алсу ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатларының мәрхәмәт төркеме җитәкчесе, Казан кооператив институты ректоры Алсу Набиева белән әңгәмә карадыгыз.